Идеология белән бүтән кешеләр шөгыльләнә. Театр идеология белән шөгыльләнми. Milli горурлык хисләре уяту. Милли горурлык хисе, әгәр дә әйтәм, шул кич белән җыйналашып җыйлалар икән театрга, үз телләрендә, үз гореф-гадәтләрен карыйлар икән, бу минемчә милли горурлыкны саклый торган һәм уята торган күренеш. Шул ук җилкәнсезләр спектакле, шул ук мулла спектакльләре менә күптән генә төшеп калды. Ут күршеләр, Аның телсез күке. төп сәбәбе нәрсә булды ул төшеп калуның? Бер әйткән Бу минемчә сорауга без инде шактый гына җавап бирдек. Минемчә урынсыз сорау. Ул безгә претензияне бирә торган кешеләр бөтенләй тарихны, татар театрының тарихын белмәүчеләр. Сез карагыз, Сәйяр труппасы башланган көннәреннән үк башланганда нинди әсәрләр куйдылар алар. Афишага карамыйча безгә претензия белдерәләр. Безнең бүген зур сәхнәдә Камал театрында бер генә тәрҗемә әсәр бара. Сез карагыз, 90нчы елларда 5 тәрҗемә әсәр бара иде. Бер кеше бер сүз әйтмәде. Нишләптер хәзер бейдән ычкынган этләр кебек ташландылар. Нәрсә булды соң бу? Аңлатыгыз менә минем сорауым сезгә. Нәрсәдән чыга бу? Нәрсәдән чыгып сез шундый сораулар бирәсез? Гаип ташлыйсыз. Мин гаип ташламадым, Фәрит. Юк, сез түгел, сезгә махсус сезгә генә түгел. Гомумән журналистикага, татар журналистикасына бигрәк тә. Театр Татарстана есть на карте России. Есть Дальнего Востока нет на карте России практически. Никто не знает, что творится, ну, там, кроме специалистов, что творится в огромном городе Владивостоке. И вообще в целом регионе. Что такое Чита, что такое Благовещенск. Там, ну, и немножко есть один театр в Хабаровске. А в Татарстане, я знаю, что есть в Челнах, что есть в Буинске. Ну, я знаю, ладно. Но и театральная Россия знает, что такое Челны и что такое. Но я же не говорю про театр Камала, который, ну, не просто на карте России, все-таки участник многих серьезных фестивалей и творит серьезный художник. И опять-таки, понимаете, если есть художественный лидер в республике, вокруг него будет все равно копошиться жизнь.